Сының белән әйбәт кенә сайлауларны үткәреп җибәрдек. Рәхмәт, бик зур. Оешкан төстә үткәргән өчен. Биредә безнең авыл башлыклары, хуҗалык җитәкчеләре, оешма предприятие җитәкчеләре. Явка безнең 95 тә, ничә? 96 га якын. Заминиханова тоже безнең 96, 96. Республика буенча Станагалишка 84 тә бер, по-моему, тоже. Зур ни белән үткән республика буенча да, шуңа күрә зур сәяси вакыйга дип әйтергә кирәк. Җирле органнарга үзебезнең авыл җирлекләр, җирлек депутатлары безнең 200 мәне? 200. 200 берсендә генә сайлау үтмәде безнең. Бер генә кандидат булса да тиештән инде җыелмау сәбәпле, шуңа күрә башкаларында безнең алай тоже сайлаулар үтте дип исәпләнәләр. Шуңа күрә безнең хәзер булачак авыл башлыклары, депутатлар күрсәтергә тиеш булалар инде җирлек башлыклары. Шул вакытта район советына вәкилләрне, депутатларны күрсәтергә тиеш булабыз. Без алдагы атналарда, алдагы атнада без менә аны синең белән башкарып чыгарга тиеш булып торабыз инде. Шуңа күрә бусында синең белән берлектә әйбәт кенә, матур гына итеп башкарып чыктык дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә рәхмәтләр бөтенегезгә дә тагын бер кабат матур итеп оештырганыгыз өчен. Төп бурычларның берсе безнең әйтергә кирәк. Ну, көзге корычларын инде комплексно әйбәтләп, техникасын да хранение куярга кирәк иде. Әйбәтләп кышлатуга кереп китәйек әйдә, сөт, бүтән сөтне киметү буенча безнең сводка күренмәсен, әйбәтләп ашатканда бүген сөтне тотарга була дип исәплибез без. Нигә кайтарып, фермаларда әйбәтләп кышкы рационга күчереп, менә шулай итеп эшләргә кирәк. Менә бу ярышларда, может быть, әле тагын бер талчык бирербез без. Хуҗалык җитәкчеләре, сез дә әйдә рационнарны карагыз, әйбәтләп баланслап, анализлап, терлекнең состояниесенә карап, азыкларның анализы бар бит инде. Ә без аныңча ни дип бит әнә без. Бөтен хуҗалык та азык анализы белән килергә тиеш ярышка дидек без. Или ветврач алып килә, или зоотехник алып килә. Лабораториягә әйдәлде бу, шуңа күрә бу анализлар булсын безнең. Шуннан чыгып, реал хуҗалык өчен әйдә без чынлап балансланган ни төзеп карыйбыз. Рационны төзеп карыйбыз шуның белән. Шуңа күрә менә аны обязательно әзерләгез безгә. Шуңа күрә төп вопрос безнең кышлату, кышлатуда без продукцияне киметергә тиеш түгел шуның белән. Резервлар бар дип исәплим мин бүгенге көндә. Нәй, кукуруза на зерно, Нәфис, без бары билгеле бетәргә, билгеләнеп бетәргә, кем кайда ничегрәк суктыра, уңышы бар бит инде, бар уңышы, шулай булгач, график төзибезме, по датам дибезме, ничегрәк, һәрбер хуҗалык буенча син, Нәфис, ни эшләсәң инде, кем белән ничек итеп бөртеккә суктырабыз, кем карнаж ясый, кем бөртеккә суктыра, кем күршесенекен көтеп тора, ничегрәк була бу, шуңа күрә менә аның белән билгеләнеп бетәргә безгә. Вот. Төп ниләрнең берсе шул. Әйбәт уңыш җыеп алдык без синең белән, Аллага шөкер дип әйтергә кирәк, реаль уңыш җыеп алдык без. Бәясе дә начар тормый бүгенге көндә. Хуҗалыкларның экономик хәлен яхшыртуга ул ярдәм итәчәк быелгы җыеп алынган икмәк дип әйтергә кирәк. Ну, киләсе ел өчен безгә уйларга кирәк. Шуңа күрә ашлама дигән имин тегесендә әйдә без пока бер йөзне куйыйк планканы үзебезгә. 100 центнер действующего вещества бер гектарга. Структурада чәчү мәйданнарын арттырыйк әйдәгез. Әйдә, озимая пшеницаны әйбәтләп көздән кертеп җибәрик. Элекке кебек кенә чәчтек, әйбәт чыккан әле бу дип, Аллаһ әкбәр дип утыра торган заманнар үтте. Шуңа күрә, может бер, может ике көзгә кереп, кышка кереп киткәнче эшкәртергә кирәк, подкорм, подкорми итәргә кирәк, карарга кирәк. Нәрсә кирәк, шуңа күрә диагноз үткәреп, озимайларны әйдә әйбәтләп кышка кертеп җибәрик, штаб кыш көне безнең ни кирәк икән, Фарисны, кирәк икән ни Рамилне тыңларга була, аларның фикерләрен тыңлагыз, аралашыгыз, алар нәрсәләр, үзегезнең күбегезнең тәҗрибәгез бар бүгенге көндә, шуңа күрә озимайларны әйбәтләп әйдә ни максималь максимальный урожайга кертеп калдырыйк аны без сезнең белән. Әлбәттә, бер генә кип тә калырга тиеш түгел басуларда. Шуңа күрә кипләрне җыеп бетерергә кирәк тизрәк, егетләр. Төп ни, тоже басуның, басу культурасын күрсәтә. Более кип алына ич, аны эшкәртеп тә булмый әйтәләр бүгенге көндә. Менә шуларны безгә эшләп бетерергә кирәк. Һәм инде ни, берничә объект безнең тапшырасы бар, аларны эшләп бетерергә кирәк, җылылардан нитәргә кирәк безгә. Теләкәйне, теләкәйне без кайчанга дидек, ә? Сентябрь. Сентябрь ахыры диде бугай инде аны. Ләкин җылын тизрәк тапшырттырып, аннан нитәргә кирәк, но аның дренаж белән бәйле диде инде ул, аның чишмә. эшләре күп диде. Киләсе елга уже задание ясарга кирәк. Ниләр буенча, юллар буенча. Аннан главаларның киләсе бар бит инде, аны матур гына итеп әзерләнеп, маршрутын төзеп, аны да матур гына итеп үткәреп җибәрергә исем. Пока менә алдагы киләчәккә менә шундыйрак ниләр, бурычларыбыз.